Хәйрле кич, НТР каналында яңалыклар тапшыруы. Студияда Альбина Вәлиева, бүгінгі шығарылышының төп темалары. Эшләр тәмамланып килә. Түбән Кама нефтехимда булган хәлакәттән соң ватылган тәрәзәләрне атна ахырына кадәр алыштырачаклар. Ватан хакына 12 Түбән Камалы контракт буенча хәрби хезмәткә китте. Хисап тоттылар. Советлар йортында 2025 елда район һәм шәһәр бюджетларының үтәлеше буенча тыңлаулар узды. Актуаль тема күтәрелә. Тамашачылар утыралар безнең сәхнәдә. Түбән Кама Татар дәүләт драма театры тамашачыларны премьерага чакыра. Киләчәккә планнар. Иртәгә НТР 24 каналында Түбән Кама муниципаль районы башлыгы Радмир Биләев белән туры элемтә узачак. Түбән Кама районы су басу зонасына эләкми. Кече күләмле суднолар буенча дәүләт инспекциясе хезмәткәрләре билгеләп үткәнчә, әлеге мәсьәлә контрольгә алынган. Гәрчә шушы көннәрдә Камада су дәрәҗәсенең күтәрелүе теркәлгән. Тик моңа борчылырга кирәкми ди белгечләр, чөнки бу планлы чара. Су саклагычтан су җибәрү белән бәйле. Бу хакта алдагы материалда. Олег Тепляков 80-нче елларда яшелчә бакчаларын су басу вакытларын яхшы хәтерли. Соңгы вакытта көчле ташулар булмады дип ой фикерләре белән уртаклаша Түбән Камала. 2 метра до воды поднимается. Это не критичный уровень воды. Балыкчылар сүзләренчә, Камадагы су дәрәҗәсе уртача. Әлегә борчылырлык сәбәп юк. Моны кече күләмле суднолар буенча дәүләт инспекциясе хезмәткәрләре дә раслый. Алар елга һәм күлләрдәге вазгыятьне даими рәвештә тикшереп торалар. ГЭС регулирует все это. Гидроэлектростанциясыннан суны күп җибәрсәләр, безгә алдан хәбәр итәләр. Әлегә кискен үзгәрешләр юк ди Дмитрий Трубин. ГИМС хезмәткәрләре даими рәвештә районга чыгалар. Хәзер яңа чишмә аерым игътибар үзәгендә. Башка территорияләргә су басу куркынычы янамый. Әлегә Кама елгасына кече судноларга чыгу тыела. Навигация 25 апрельдән башлана. Гөлия Нигъматуллина, Алмаз Кашаев, НТР яңалыклары. Түбән Кама нефтехимда булган хәлакәттән соң ватылган тәрәзәләрне атна ахырына кадәр алыштырачаклар. Шәһәрдәшләрдән барлыгы 131 мөрәҗәгать килеп ирешкән. Кайбер фатирларда балкон конструкцияләре зыян күргән. Хәзер подрядчы оешмалар шуларны яңарту белән мәшгуль. Сибур белән килешү нигезендә бу юнәлештәге барлык чыгымнарны компания үз өстенә алды дип хәбәр итте Әйбәт идарәче компаниясе директоры Мөнир Шәяхмәтов. 12 Түбән Камалы контракт буенча хәрби хезмәткә китте. Алар центр группировкасында, БПЛА һәм ПВО бүлекчәләрендә, шулай Барс ирекле отрядларында хәрби бурычларын үтәячәкләр. Егетләргә шәһәр һәм район хәрби комиссары Газинур Сиддиков, Арсений Атакай һәм Мидхәт хәзрәт хәйр фатиха бирделәр. Изге теләкләргә Ирек Гыйльманов та кушылды. Аның 2 улы хәзер махсус хәрби операция зонасында хезмәт итә. Исегезгә төшерәм, Татарстанда Россия оборона министрлыгы белән контракт төзүчеләргә 2 миллион 900 мең сумга кадәр түләү ала. Аның күләме Идел буе федераль округы төбәкләре арасында иң зурлардан санала. Советлар йортында 2025 елда район һәм шәһәр бюджетларының үтәлеше буенча тыңлаулар узды. Утырышны Түбән Кама муниципаль районы башлыгы урынбасары Александр Умников һәм Түбән Кама мэре урынбасары Марина Камилин үткәрде. Район бюджеты 12 миллиард 393 миллион 860 мең сум күләмендә үтәлде. Акчаларның иң зур өлеше 82% мәгарифкә, мәдәнияткә һәм спортка юнәлдерелде. Торак коммуналь хуҗалыгына 546 миллион сум тотылган. Монда йортларны ремонтлау, ишек алларын төзекләндерү һәм парклар тоту кебек эшләр керә. Депутатлар шулай шәһәр буенча хисапны килештерделәр. Керемнәр 2 миллиард 55 миллион сум тәшкил итә. Чыгымнар да шул кадәр. Сезнең дә сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз килегез. Безнең номер 8 917 90 73 077.
Түбән Кама Татар дәүләт драма театр артистлары тамашачыларны премьерга чакыралар. Ул үсмерләр арасында таралыш алган буллинг темасына багышланган. Балкыш спектакленең жанры мистик драма. Каты эзерлекләү өчен җаза алган бер төркем яшүсмерләрне пансионатка яңадан тәрбияләү буенча семинарга алып баралар. Ләкин язмыш аларга көтелмәгән борылыш әзерли. Нинди әсәр ничек тәмамлана? Спектакльнең репетициясын безнең төшерү төркеме карап кайтты. Var yanında nindisiz, sinisiz, muşsuz iskeri yolladı. Benim bu yaş cinayetçilerle bir neçə saat boyu bir hafta uzavarasım var. Belki benim dolkununa hatırlamında. Halil olmuş, nindi cinayetçiler. Әсәр геройлары каты җәберләү өчен җәзага тартылган бер төркем яшүсмерләр. Аларны мәҗбүриләп пансионатка тәрбияви семинарга алып баралар. Ләкин язмыш көтелмәгән борылыш әзерли. Автобуслары урман эчендә ватыла. Кинәт төнге күктә төньяк балкыш кабына. Яшүсмерләр төлке утлары сусавын басар өчен араларыннан берсен корбан итәргә тиешлеген аңлыйлар. Буллер дип атыйлар. Только кем буллер, а кем булочка. Сосиска в теле. Влада Ольховскаяның мистик триллеры буенча куелган «Балкыш» спектакле кискен сюжет борылышларына бай. Режиссеры Анна Потапова үзенчәлекле формат куллана. Әлеге тәҗрибә Түбән Кама артистлары һәм тамашачы өчен дә яңа. Минем эшләү дәврендә әлеге спектакльнең форматы минем өчен дә һәм әлбәттә безнең Түбән Кама шәһәренең тамашачылары өчен дә бик кызыклы булыр, чөнки тамашачылар утыралар безнең сәхнәдә, спектакль бара безнең сәхнә уртасында һәм тамашачылар белән актерлар бергә бер сулыш белән әлеге спектакльне ничек дип әйтергә дөрес булыр, башкарып чыгалар дип әйтим. «Балкыш» спектакле яшүсмерләр, балалар психологы һәм драматург белән берлектә иҗат ителгән уртак әсәр. Костюмнарның эскизларын ясауда Түбән Кама яшьләре беренче балалар сәнгать мәктәбе укучылары катнашкан. Рита, мин синең белән ничә тапкыр сөйләштем. Кеше әйберенә кул сузу турында. Шулай итеп, мин үз дәрәҗәмне күтәрәм. Һәм тагын, әти-әнинең кайбер өлкәннәрнең игътибарын җәлеп итмәкче булам. Шуннан ни? Нәрсә, хәзер мине җәзага тартырсызмы? Спектакльнең премьерасы 10 апрельгә билгеләнгән. Әсәр Бердәм Россия партиясының Россиянең кече шәһәрләре театрлары федераль проекты финанс ярдәме белән куела. Минем исемем Диляра. Ярар. Танышып үзәле. Гөлия Нигъматуллина, Вера Моратова, Илья Челноков, НТР яңалыклары. Бу ялларда православие динен тотучылар Пасха бәйрәмен билгеләп үтәчәк. Ул бөек посттан соң үткәрелә. Шәһәр һәм район чиркәүләрендә бәйрәм гыйбадәтләре узачак. Моңа бәйле рәвештә 11 апрельдән 12 апрельгә каршы төндә 2 номерлы трамвай эше вакыты озайтыла. Җәмәгать транспорты хәрәкәтенең тулы графигы экранда күрсәтелгән. Юллар торышына, торак коммуналь хуҗалыгы эшчәнлегенә, медицина өлкәсенә кагылышлы сорауларыгыз булса, Түбән Кама мэрына мөрәҗәгать итә аласыз. Иртәгә НТР 24 каналында Радмир Билев белән туры элемтә узачак. Сорауларыгызны һәм теләк тәкъдимнәрегезне социаль челтәрләр аша да юллый аласыз. Шалтыраттулар программ вакытында да кабул ителә. Эфирны НТР 24 каналында, безнең Telegram каналында һәм ВКонтакте төркемендә карагыз. Тапшыру кичке сәгать 7 дә башлана. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кичке 1дә һәм иртәнге сәгать 6да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте челтәрендәге Татар Лайф аккаунтында урнаштырылып бара. Шулай ук Макс төркеменә рәхим итегез, безнең белән бергә булыгыз. Бүгенгә менә шулар. Хәерле кичләр сезгә.